Бу Лилия. Ул һәр яңа ел Кыш бабайга хат яза. Тик быел аның адресаты үзгәрде. Чираттагы хатны язам әни. Монысын да беләм, алмассың. Балакаем сагынып хат язган дип, җавап хаты язып салмассың. Алиса, китап радиосын куш. Ярый. Китап радиосын кушам. Әнкәйләрнең яшьлек җырлары. Авыр чаклары бик күп була. Китап радиосы. Хыяллар чынга аша.